Кызларга нәрсә булган бүген? Мин аларны танымыйм. Өчесе дә ул япкыштан. Кара, килешә үзләренә. Мин нәрсәне дә булса төшереп калдырдым мәллә? Якынгарак килеп тыңлыйк әле. Кызлар, безнең дуслыкка бүген 1 ел. Димәк, мин сезне түгел 365 көн һәм 18 сәгать 40 минут беләм дигән сүз. Ого, санап та чыгарган. Ярый әле очраштык. Шулай бит. Сезнең белән танышуга мин шул кадәр шат, кызлар. Вакытыбызны бушка уздырмыйк. Әлеге юбилейны билгеләп үтәргә кирәк. Менә хәзер телеңне йотарлык тәмләп пешерәбез. Аха, аңлашылды. Алтын балыкларга бүген 1 яшь. 1 ел эчендә 46 тапшыру эшләнгән. Кызлар нинди генә транспортта йөрмәгәннәр. Лимузин, яхта, катер, мотоцикл, велосипед, Жигули ат. Машина төрләренең саны юк. Ишәккә генә утырылмаган да, самолетта очмаган. Шалтыратулар күп булу сәбәпле 3 кесә телефоны эштән чыккан. 1 сәнәк һәм шалгы сынган. Шәй эчәргә 20 кафега кирелгән. 24 пар аяк киеме тузган. Иң кызыклысы, алтын балык тапшыруында 400-гә якын кеше катнашкан һәм алар кызларның иң якын дусларына әйләнгән. Статистика буенча, кызлардан 1 ел эчендә иң күп йөгерүче шибәр, сылу кыз Лениза икән. Ул я институтка чаба, я төнге клубка ашыга. Ничә километр юл үткәнен махсус белгечләр тикшереп, нәтиҗә ясамакчы ди. Иренмәдем. Барлык алтын балык тапшыруларын да яңадан карап чыктым. Кафе-рестораннарда тәмле итеп, күп ашап, шәй эчүче җитез эшмәкәр Гөлия икән. Ә шулай да авырлыгы 1 дә артмаган. Сылу гәүдәсе шул килеш. Менә Өлгер хуҗабикә Илсиянең көннән-көн күлмәкләренең итәк озынлыгы кыскара бара. Әллә тукымага да экономия ясый башлаганмы? Булырга да мөмкин. Аның бит тапшыру сайын яңа күлмәк, каян акча җиткермәк кирәк. Программада замана хатын-кызларының иң гүзәлләрен, иң акыллыларын, иң шибәрләрен күрергә дип утырам. Һәм алар монда бар да бу программада. Катлаулы тормышта алтын балык тапшыруын алып баручы безнең журналистларыбыз дөньяның төрле якларын күрсәтеп, дөньяны үзләштерергә ярдәм итәләр дип уйлыйм мин. Һәм аның бик матур, саф татар телендә алып баруы мен дә бу тапшыруга уңышлар телим. Һәм инде ул узак, дәвамлы тормыш булсын иде. Кызларым бит инде булачак әниләр, шуңа күрә мин булачак әби, минем булачак киевләрем. Шуңа күрә минем киевләр белән кызларым белән ничегрәк аралашырга, ничегрәк үземне тотарга, алар ничегрәк тотарга дигән шундый киңәшле, файдалы киңәшләр бирсәләр иде. Минем юбилей белән котлыйсым килә. Аларга исәнлек, саулык, тазалык телим. Һәм алда көннәрендә зур-зур уңышларга ирешүләрен теләп калам. Илсия, исеңдәме алтын балык иритеп ясаган идең? Лениза, ул балыгын бүген таккан, күрәсеңме? Уңыш китерүче алтын балыгым минем һәр вакыт үзем белән. Әле дә хәтеремдә алтынны иритүдә үзем дә катнашкан идем. Аның серләрен ювелир эшләнмәләре буенча белгеч Альбина Бәдретдинова ачты. Мондый нәзакәтле һөнәрне күрсәтү өчен бик каты тырышырга туры килде. Чөнки бер генә остаханәнең дә мондый эшләрне экранда ачасы килми. Әйтергә кирәк, бу һөнәр дип әйтәме, профессия, хатын-кыз сәламәтлеге өчен бик файдалы түгел. Зыяны бар. Менә без алтыныбызны махсус юу машинасында махсус раствор салынган суда юабыз. Менә инде Илсия, хәзер синең алтын балың әзер. Бу тимәләрне салсаң да була. Иң беренче тапшыруда катнашкан дөнья күләм танылган модельер Рөстәм Исхаковка да тукталасым килә. Аның өчен махсус Казанга бардык. Хатын-кыз киемнәре буенча үзенең саллы гына киңәшләрен биргән иде ул. Минем өчен 50-60 ел стильләре иң матур стиль. Менә синең бу күлмәгең 50 еллар стиле булай. Хуҗабикәләр һәр вакыт кул эшләре белән мәшгуль. Шундыйларның берсе Аида Махиянова белән иш артларында сабын иритеп ясауны күрсәттек. 6 сәгать төшергән идек ул сюжетны, чөнки пешү процессы озак. Шулай бер вакыт ямьле җәй көнендә Исламовлар гаиләсе белән урманда очраштык. Икесе дә табиблар, һәр вакыт хәрәкәттә. Автоматтан ату буенча да белгечләр булуына сокландым. Йөргәндә Илсия
Йөрәк тибеше, куан әйләнеше үзгәрә, яхшыра. Шулай ук йөрәк мускулларының куан белән тәэмин ителүе яхшыра. Монда Илсия, кабинеттан кабинетка үкшәле аяк киеме белән йөрү турында сүз бармый. Саф һава, иркенлек кирәк. Җәй аенда туган якка кайткан танылган бөтен дөнья йөгерешчесе Фирая Солтанова белән дә күрешеп сөйләшергә өлгердек без. Америка хатын-кызларының тормышы, аларның бала тәрбияләве белән кызыксындым. Америка хатын-кызларына карап әйтәм мин, алар карьера, дәрәҗә дип тормышны башлыйлар. Кияүгә чыккан хатын-кыз бала алып кайтыйм әле дип ул бер вакытта да ашыкмый. Без балаларны дөрес тәрбиялибез. Аларны китап укырга, әни әтигә ихтирамлы булырга өйрәтәбез. Гөлия, синең балык эзләп батып ятканың искә төште әле. Без анда сиңа көне буе шалтыраттык, ә баксаң синең телефоныңның зарядкасы беткән икән. Кызлар, басу кыр бит ул. Сез анда минем ничек туңганымны белсәгез. Балыклы урын эзлим дип тәмам хыялланганмын. Хәтта юлдагы чокыры да искәрми калынган. Менә тор инде хәзер басу юлында. Батты кыз беләй. Сәмсез. Баттык шул. Шулай да мәрхәмәтле кешеләр табыла икән. Буйырган егете Ойрат Арсланов машина тартыруда гына түгел, ә авыл җирендәге төшемле эшләрнең дә рәтен белә булып чыкты. Сан артыннан кумый, аңа сыйфат кадерле. Шуңа да эшләре гөрләп бара. Тик монда алтын балыкның да катнашы бар ахры. Шулай да үзең тырышмасаң, биек үрләр яуланмый ул. Бүген авыррак булды. Шулай да мин җиңдем. Җиңү минем якта. О! Бу бәхет! Тимер атны иярләүдә дә зур осталык сырала. Иң яшь очрый торган хата безнең водительләрдә. Тормозга басар алдыннан сцеплениегә китереп баса. Моннан да бик зуррак хатасы нейтральный передачада тормозит иткән водительләр. Шундый берничә дәрес алуга байтак иратларны да уздырырга була. Шәһәребезнең социаль яклау идарәсе җитәкчесе Гөлнар Әхмәтова чибәр дә, өлгер дә. Замана хатын-кызы дәүләт эше белән бергә күңел халәтендә кайгыртырга онытмый. Танышуыма бик шатмын. Мен гади кешеләр турында гына язам бит. Эшмәкәрләр ни уйлый микән? Менә сезнең дә уй хисләрегезне, туйгыларыгызны ишетәсем килә. Бер бик тайм бүләк итим сезгә. Рәхмәт. Мин монда үземне машинада утырган сымал хис итәм. Педальләр дә бар, руль дә бар. Монда басасың? Монда. Әйдә. Лениза, нишләп син теге интернет аша танышкан егетең турында берни дә әйтмисең ул? Интернет аша танышкан егетләргә ышанып буламысың? Сынадыңмы син аны? Югалды ул, аннан соң мин әллә ничә егет белән таныштым инде. Һәр атна сайын якын дусларым Гөлия, Илсия белән очрашып йөрсәм дә, уку турында бер кайчанда онытырга ярамый. Ленин бабайның укырга дигән сүзләрен күптән инде колагыма киртләп куйдым. Шуңа күрә бер лекцияны да калдырмаска тырышам. Тик кайчакта гына түгел, еш кына парларга соңга калам. Киргә ярыймы? Лениза, син дип шулай соңга калып йөрисең инде. Гафу итегез, мин бүкедә утырган идем. Башка андый хәл кабатланмаячак. Утырсың булса. Рәхмәт. Кем эшләми, шул ашамый диләр. Стипендия акчасы гына җитми шул җәмәгать. Эшләргә туры килә. Егет кешегә 70 төрле һөнәр әз булса, без хатын-кызларда шул 70 һөнәрне үзләштерәбез. Күптән түгел мин автомойкада эшләп алдым. Шунда ардым мин беләсеңме, ник ардым? Беренче көнне арасың? Син арганыңмы беренче көнне? Арганың? Лениза, так мы мальчикам даем 800 рублей, оклад, но ты сегодня постарался, тебе плюс 600 рублей будет премия. 900 сум.
Мин кибеткә барып үземә берәр матур күлмәк алачакмын, Руслан. Эшләп алган акча кадерле була ул. Кулга хезмәт хакы алгач иптәш кызлар белән кибеттә йөрү, ягъни шопинг белән шөгыльләнү минем хобби. Кием алгач кәеф күтәрелә, ә кәеф күтәрелгәч җырлыйсы килә. Әйе, Лилия, сизелә синең кәефең күтәрелде. Кәефләр бик шәп, хәтта җырлыйсы да килеп китте. Әйдә җырла әле. Бирмә мине беркемгә дә, калканым бул яусау. Төрле бутикларда киемнәрнең соңгы коллекцияләрен алганнан соң төнге клубка юл тотабыз. Җәмәгать, төн ул яшьләрнең дусты диләр. Килешәбез, төн ул гаҗәеп серле, могҗизалы бер вакыт. Берәүләр төнлә йоклап ята, ә кемдер төне буе таңга кадәр күңел ача. Төнге клуб ул үзе бер дөнья. Һәм монда яшьлек, юләрлек атмосферасы, яшьлек җиле исеп тора. Һәм без дә берничә минуттан әлеге дулкынга көйләнербез. Менә күрерсез. Кураж бәйрәмдә йөреп соңга калсаң тулай торакка кертмиләр. Шуңа күрә вакытында общагага кайтырга тырышам. Тәүлекнең кайсы вакыты булуына карамастан, тулай торак тәрәзәләрендә һәр вакыт ут яна. Яшьләр йокламый. Сез матур кызларын шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Аларның бассейнларга барган. Менә бассейнга мен үзем бассейнда яратып yüзеп йөрим. Менә инде мен аларны үзем белән рәхәтләнеп бассейнга йөзәргә чакырам. Киләчәктә телим бу тапшыруда күбрәк яшьләрнең, балаларның спорт белән шөгыльләнгәннәр күрсәтмәләре. Чөнки спорт бит ул исәнлек, тазалык, сәламәтлек, дуслар, уңышлар. Без хатын-кызлар хәзинә иратларыбыз өчен. Без иратлардан күпкә көчлерәк. Авыр тулларга да, тормыш мәшәкатьләренә дә ныграк түзә торган адәм затларыбыз. Рухи яктан көчле булыгыз, матур булыгыз. Ә матурлыкның сире эчке халәтегез. Күтәренке кәеф булсын сездә һәр вакытта. Тирә-як мөхитне карагыз әле. Матурлыкларны күңелегезгә күчереп, матур итеп якыннарыгызга бүләк булып яшәгез. Кызлар бүгенге бәйрәмгә искиткеч күлмәк тектердем. Ә мин сатып алдым. Бүген ресторанда күрерсез. Юк, минекенә җитми инде. Интернет аша заказ белән кайтарттырдым. Шәп, күз явын алырлык. Кызлар, тортыбыз шундый матур булды. Супер. Искиткеч матур. Үзебезнең алтын балыкка җитми инде. Һәрбер тапшыру ул үзе белән ниндидер бер зур гына булмаса да бер мәгълүмат халыкка җиткерергә тиеш. Монда менә мин нәрсәләр күрдем. Әйтик, җәй вакыты шалгылар тотып пишән чабалар. Һәм шунда авыл кешеләре, шушыны әзерләүчеләр, әйтик, менә пишән чабарга чыгучылар матур гына иттереп шалгыны шарлыйлар. Аның үзенең тәртибе бар бит. Бу эшегездә тагы да яңа алымнар, яңа шундый табышлар булсын иде. Хатын-кыз бәхете ул кызда булса, ул чыннан да шушы дөньяга юкка гына килмәгән дигән сүз. Хатын-кыз бәхете төшенчәсенә бөтен нәрсә керә бит инде. Әлбәттә, ана булу, ул ана булудан да зур бәхет бар микән бу дөньяда, мин аны әйтә алмыйм. Һәм шуңа күрә үземә хатын-кыз бәхете теләр идем гомерлеккә. Һәм дә инде балаларыбыз исән сау булсын. Алтын балыкны күргән юк. Әмма дә тапсам, ул алтын балыкларны мин барысын да хатын-кызларга өләшер идем. Өчен дигәндә, хатын-кызлар бәхетле булса, бәхетле хатын-кызлар хәмдә без үзебез дә бәхетле. Илшат Сабитов, алтын балык тапшыруның монтаж остасы. Эчми, тартмый, ашашамый. Яраткан машинасы BMW. Һәр көнне иртән йөгерә. Спорт белән бик дус. Нәрсә яратмаганын
үзе дә белми. Алмаз Букин. Тапшыруларны матур көйләр белән бизәүче, музыкаль редактор. Зауык белән киенә, тәмле салатларга мөкиббән. Стратегия уйный башласа, дөньясын оныта. Шау-шулы мәҗлесенең үзәгендә кайный. Алтын балыклар, сезне бер еллык туган көнегез белән классым белән тәбрик итәм. Һәм дә инде үземнән бер яраткан җырымны сезгә җиткерәсем килә. Мин яратам сине тормыш, тормышны яратып яшик. Мин яратам сине тормыш. Бу дөньяны иңләр өчен. Тынгысыз жан биргән өчен, шул җанымны йөртергә сәламәт тән биргән өчен. Тынгысыз жан биргән өчен, шул җанымны йөртергә сәламәт тән биргән өчен. Римма Әхмәтова. Тематик тапшыруларның шеф-редакторы. Алтын балык тапшыру җитәкчесе. Таләпчән, һәр яңалыктан хәбәрдар. Хатын-кызларга кагылышлы бөтен өлкәне дә белә. Омар Хәям шигырьләрен ярата.